Gülnara Gabidulina басып тора безнең каршыда, популяр җырчы. Гөлнара, сәлам. Менә безнең республика көне бит инде 30 августта. Син аны иртәгә синең нинди планнарың, ничек билгеләп үткәргә җыенасың ул көнне? Планнар шундый, яңгыр яуса, барабыз я Леруа Мерлинга, я Мегастройга өчен җиһазлар карыйбыз. Әгәр дә яумый икән, навес ясыйбыз иде. Аннан соң кич белән Алла бирсә барабыз салют карарга. Барыбызны да бәйрәм белән дуслар, Нәбия Муллагалиева кунакка килсә булышып, андай бетереп байда. Менә иртәгә яңгыр яуса, әгәр дә барабыз нигә Мегастройга һәм Леруа Мерлинга обой карыйбыз. Әгәр дә яумый икән. Лилияның планнарын сорадыңмы соң? Нинди соң планнары иртәгә? 30 августка. Яумый икән, навес ясыйбыз без урамда. Аннан соң кич белән барабыз салют карарга. Шундый пландар. Салют карарга да бактым юк. Лилия, нинди планнар иртәгә? Иртәгә балаларга кәштем чалбар да алынмаган 1 сентябрьгә. Кырымда ял итеп ятсаң бер ай шулай була булсак что, мин килгән иртәгә базарга. Күрсез әле. Иртәгә Лилия иртүк торып, 3 почмак пешерә башлый. Мансаның керми, Барыгызны да бәйрәм белән дуслар. Рәхмәт.